Кавемдәшләр, барыгызны да зур бәйрәм белән. Бүген безнең бөтен керәшен җәмәгатьчелеге өчен зур бәйрәм. Безнең яраткан җырчыбыз Георгийның 35 еллык хезмәт бәйрәме. Әйе, әйе. Георгий Егушев ул безнең горурлыгыбыз, ул безнең сандугачыбыз, ул безнең җырчы сандугачыбыз гына түгел, шагыйрь сандугачыбыз да. Һәм менә мин бүген республика керәшен җәмәгатьчелеге исеменнән һәм аның җитәкчесе Иван Михайлович Егоров исеменнән шушы поручение белән килдем. Георгий, бу безнең котлауларны үзең калгач озын аерым укырсың. Менә алга таба да тагын озын, озак иҗат юлы булсын. Алга таба да 35 еллык юбилейларда да, 40 еллык хезмәт юбилейларда да, 50 еллыкларда бергә-бергә шулай иҗат итеп, бергә-бергә яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт сиңа, безнең халкыбыз өчен һәм Татарстан халкы өчен һәм Татарстан культурасы өчен куйган хезмәтең өчен. Бик зур рәхмәт сезгә.